Нәрсәдән? Әгәр дә без менә шушы бу томлыкларны беренче ике том хакында сөйләп икән. Әгәр дә 1984 елгы татар әдәбияты томының, алты томлык татар әдәбиятының урта гасырларга багышланган беренче том булмаган икән, бу томнар күмелер иде. Һәм менә бу томны мин әле хәтерлим, миңа да бераз катнашырга туры килде. Менә Мөхәммәд әфәнде утыра. Шул тикле менә хөрмәтле безнең Шакир ага Абилов җитәкчелек итте, аның белән бер төпле алданып теге проспектларны төзеп, ким җәмәгатьчелек белән тик шунда уздырды. Һәм шул тикле аны мәҗлестә өйрәнелде. Һәм инде тагын шундай дигәнләрне Шакир ага Абиловның 18 июньдә булса кирәк, туына 100 ел без моны билләп китәргә тиешбез. Һәм анда менә шушына аерым бәхәсле яклар бардыр, җитмәгән яклар бардыр. Ләкин бу табигый әйбер. Менә арабыздан киткән Касым Госмановка еш әйтәдер, уларны язып та чыкты. Менә фән ул процесс. Моңа кадәр булганны хәзер кире кагарга мөмкин, аны тулыландырырга мөмкин, бөтенләй әйләндереп куярга мөмкин, бу табигый әйбер. Шуңа күрә хәзер әгәр дә менә бу яңа теге томда юк диде, монсында хәзер бар, моны да табигый итеп, инде бу томнарны катнашкан, аны төзүчеләрне әйбер рәвешендә түгел, табигый күреш итеп карарга кирәк. Мәсәлән, инде беренче том хакында мин сүз алып барам икән, ул вакытта мәсәлән Әхмәд Ясауи, Сөләйман Бакырганы ярсып кертергә тырышты. Минем язылган әйберем дә бар иде, ләкин шырт ертеп булмады. Аннан соң Раббузый буенча бүлеккә юк. Димәк, шур белән. Монда теге томның җитәкчесе һәм аның редакторы Хатип Миннугулов һәм анда Нур Мөхәммәд Ислам булган шигънә түгел. Менә шулай да карарга кирәк. Аннан икенчедән менә безнең мөмкинлек булды хәзер. Шушы вакыт эчендә томлыклар чыкканнан соң шул тикле хәзер мөмкинлекләр ачылды. Чыганакларны өйрәнү, аннан соң язу мөмкинчелеге, матбугатта башкалар мөмкинлекләр ачылды. Һәм менә шушы вакыт эчендә безнең күп кенә теге аерым тармаклар буенча, аерым әдипләр буенча монография хезмәтләр, башкалар чыкты. Һәм менә инде бу академик басма хәзер менә шул туа икән, шуларны исәпкә алып, шулар нигезендә туа. Бу табигый әйбер. Һәм менә икенче том. Икенче томда нәрсә? Шуннан да яңа менә шуны элеккеге белән чагыштырганда шактый гына әйберләр өстәлде. Анысы бар. Менә бу якта мин әйтер идем, Казан ханлыгы җыры буенча анда Үтәмешнең теге Йылтышын кызнамасы, аннан соң кыз хикәяте, Сиражул Кулуб, аннан соң хәзер алга табада шундый яңа әйберләр шактый өстәлде. Мин буларны табигый дип саныйм, чөнки булар буенча безнең хезмәтләребез чыкты. Һәм икенче белән аеруча басып ясап әйтәсем килә. Менә борынгы һәм урта гасыр, өлешчә 19-нчы йөз әдәбияты ул теге хәзерге чор әдәбиятына шуның белән аерылып тора. Анда хәзер син язырга алынасың икән, азмы, күпме күз язмаларда эшлит. Азмы, күпме андагы теге борынгы чыганакларда эшлит. Тегеннән алган кешедән, аннан моннан алган әйберләр түгел, үзең акта. Һәм менә шушы яктан алып карасак, әгәр дә шушы яктан алып карасак, менә бу һәм беренче томда, һәм икенче томда менә безнең үсеп казынып, гомерен багышлаган кешеләребез. Мәсәлән, Марсин Әхмәтҗанов, Мәсгуд Гайнетдинов, аннан хәзер Шакир Абилов, Камил Дәүләтшин, Әнвәр Шәрипов, алар инде тегенә кеше сыртыннан түгел, үзләре актарынган, үзләре хәзер шулай русча бер сүз бар, быстрыдырный әйберләр, быстрыдырный. Менә шулай. Безнең бит менә шул вакытта нәрсәдән китте, мин кабатлап әйтәм аны. Безнең кайбер яшьләребез шушыннан инде яшьләргә түгел, өлкәнләргә дә кушылып китә. Таба әйбер язып чыга, сылтамасын бирмәй, бит аны алар тапмаган, анда кирмәгән, кирәдә калмый. Ул китаплар хәтта каян алдым дигән вакытта, монда Казаннан китапхана, Казанда кайберләр бөтенләй юк, алар Петербургта аларны беләбез. Менә шушы яктан алып караганда, мин әйтергән авторлар коллективы, шөкер Худайга, өлкән яшьтә булса да менә булар бар. Рәхмәт әйтик. Алар да мин фәнни редакторлары, аларның хезмәттәшләре буларак бәхәсләшергә дә мөмкин. Мәсәлән, анда шундый бәхәс түгел. Мәҗлисенең сәйфүлмөлеген инде 15
15-16 ғасырларға кірту мәселесінде. Аннан тышқайы саяти әсерін мұнда ертерек кірту хақында. Ләкин алар инде шушынан, аннан тышында мұғжизнама мәселесінде. Ләкин инде шушында үзләрінше дәлелдәп китергәннәр икән, мин фәнни редакторлык хукукына файдалап аларны кире какмадым. Шулай булырга тиеш, алга таба ашыкланыр. Һәм тагын менә бер момент инде шушы өлкән яшьтәгеләр белән бергә кызыклыгына менә яшьләребез. Менә Айдар Гайнетдинов бит әле. Айдар Гайнетдинов Сиражул Кулуб буенча, Казан канунчылыгы буенча матбук итеп язган. Мин сөйләп утырдым моңа. Аннан соң хәзер Румия Габдулхакова Батыр Шаһ хакында. Шул тикле җиренә җиткереп, мин ул нәйләп йөрнәп белмим дә, бездә укыдым икән ул хәзер шуннан инде. Менә мондый яшьләр килү, менә буларда хукларга кирәк. Ләкин кызганыч алар күп түгел. Инде томлыклар хәзер шуннан чыкты, томлыклар. Хәзер буларның бик томлыклар гәрчә менә безнең небез, Ирлам Рауф бит. Хәзер менә шушны әйттеңдә тор даирәдә, ләкин әдәбиятның теге белгечләр өчен генә түгел, киң массага да җитү кирәк. Ничек итеп моны җиткерәбез хәзер? Пропагандалау, менә президентыбыз да, Максим Халимович та куйды. Менә шундый массага ничегрәк җиткерү, ләкин кызганыч менә 1000 ярым сатып алырга бик теләгән. Хәзер шушыннан, ләкин сатып алу мөмкинчелеге юк моның. Хәзер аннан соң менә безнең университетта әдәбият кафедрасы, алар миннән инде сорыйлар. Менә Фатима сез нидән инде бу редакция составында редакторда алар белән аралашасыз, безгә тап бирегез. Шуңа мин бик шып караганым, ул иярдә түгел, мәгариф министрлыгында булып чыкты. Күрәсез, менә буларны ничектер безнең хәл итәргә кирәк. Аннан тышкы менә нигәрдән bir momentda менә безнең кимчелекләребез бар икән, менә мин алган беренче томнар, икенче томнарны элгәрәк төзегән вакытта алдан безнең нәрсә җитмәде. План бу бик җитди әйбер. Раул Рахмани күп эшләде, күп тырышты. Аңа мин рәхмәттән башка сүзем юк. Ләкин бер кешенең дә башы җитә торган кайсы түгел. Монда алданрак менә бер нәрсә, шундый план проспектын төзеп, җәмәгатьчелек белән, монда теге ялинең үзендә генә түгел, язучылар белән бергә, Ибраһим итенидә университеттан башкаларын чакырып, шундый җитди сөйләшүләр кирәк. Менә шушы җитеп бетмәде. Мин уйлыйм, менә алда безнең 19-нчы гасыр хәзер төзелә, 20-нчы гасыр башлары. Буларда һич сиксез төзәтергә кирәк. Алдан теге үзара менә бу эше түгел, менә бу җәмәгатьчелек фикере. Шул вакытта менә бу әйбер җитмәдегә салдырап яңгыра. Чөнки бу академик басмалар. Академик басма шәхси фикер генә түгел бирде. Менә мин үзем авторларны язам икән, мин монда исәпкә алырга тиеш хәзер шуннан башкаларында. Моңа дип тә әйтелгән фикерләрне. Менә Марсел Хайнасович анда кисеп башка карата әйтте. Ялкын Әхмәтгалиева, Марсел Хайнас, мин җавап әйтәм. Менә Ялкын Әхмәтгалиева язган диссертация. Мин үземнең бу мәкаләдә Ялкын Әхмәтгалиева, аның җитәкчесе Абдрахман Катыбзянның фикерләрен китереп берничә мәртәбә сылтама ясады. Менә шушындай игътибары өчен зур рәхмәт.